Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсен Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Суд нәтиҗәләре. Әлмәт шәһәр суды мөрәҗәгатьләр динамикасы турында сөйләде. Мәрхәмәтлек ифтары. Үзәк мәчеттә мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр өчен хәйрия мәҗлесе узды. Татар егете, азнакай егетләре милли традицияләрне саклау осталыгын күрсәтте. Әлмәт шәһәр суды 2025 елга йомгак ясады. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашында ел сайын матбугат конференциясен Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин алып бара. Ул узган елны әлмәтлеләр нинди сәбәп буенча ешрак судка бире башлаулары һәм нинди эшләр судка азрак килә икәне турында статистик мәгълүмат белән бүлеште. Матбугат конференциясендә хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. 4387 узган елда Әлмәт шәһәре суды канцеляриясе аша нәкъ шул кадәр гражданлык һәм административ эш узган. Соңгы 5 елның гомуми динамикасына күз салса, хөкемдарларга йөкләнеш тотрыклы рәвештә югары булып кала бирә. Гәрчә узган ел белән чагыштырганда эшләрнең гомуми саны бераз кимегән булса да. Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин билгеләп үткәнчә, узган ел милек һәм җирдән файдалану хокукы белән бәйле дәгъвалар саны 60%-ка диярлек арткан. Тагын бер кайнар тема кредитлар. Бурычларны җыю буенча суд процессында 100-гә якын эш тыңланган. Еще тоже немаловажный фактор – возмещение ущерба ДТП. Тагын бик мөһим фактор юл транспорт һәлакәтенә китерелгән зыянны каплау. Бу тормыш мәсьәләсе. Автотранспорт сатып алу арта бара, ә юллар зурайтылмый. Һәм менә шуңа авариялар күбәйде дә инде. Монда зыян күрүчеләр яки туганнарын югалту булса, зыянны каплау суд аша карала. Бу очраклар күбрәк. Потерпевшие стороны, здесь и потери кормилицы, или же вещи, возмещение ущерба, здесь тоже больше стало. Торак һәм пенсия бәхәсләрендә дә үсеш аз күзәтелә. Судка кадәр барган гаилә конфликтлары кебек бүлешү турындагы бәхәсләрдә кимегән. 2025 елда 3000 ярымнан артык гражданлык эше тәмамланган. Матбугат конференциясендә шәһәр суды рәисе мошенниклык темасына да тукталды. Ләкин бу статья буенча бүген зыянны каплау белән нибары бер эш ачыкланган. Пока у нас раскрыто одно дело, то есть Әлегә телефон мошенниклары буенча бездә бер эш ачыкланган. Гаепләнүчеләр курбаннарны алдап акча сораганнар. Аларның кураторлары читтә, Әлмәттә башкаручылар эш алып бара. Бу җинаять эше, аның хөкем карары да бар һәм ул законлы көченә керде. Нами рассмотрен этот уголовное дело, то есть приговор есть, приговор вступил в законную силу. Административ эшләрнең гомуми саны сизелерлек кимегән, ләкин шул ук вакытта җирле үзидарә органнарына каршы дәгъвалар саны 3 тапкырга арткан. Әлмәт халкы хакимият карарлары һәм гамәлләр белән ешрак бәхәсләшә башлаган. Узган ел шундый 99 очрак булса, бер ел элек аның саны 30 булган. 388 җинаять эше һәм 400-дән артык гаепләнүче. Бу 2025 елда Әлмәт шәһәр судының җинаять эшләре буенча эш нәтиҗәсе. Узган ел белән чагыштырганда җинаятьчелек саны 17 очракка төшкән. Иң зур өлешне юл хәрәкәте һәм транспортны эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу алып бара. Тәлгат Гаделшин шулай ук урлау, наркотиклар әйләнеше, авыр җинаятьләр буенча судта каралган эшләрнең кимүен билгеләп үтте. Отказано из исковых заявлений из 10 только одному. Безнең эшне түбәндәгечә бәяләргә мөмкин. 10 очракның берсенә генә дәгъва белдерүеннән баш тартылды. Әйтергә кирәк, бездә гражданнарның дәгъвалары 76%-та канәгатьләндерелгән. Бу нигездә гражданнарның суд аша үзләренең хаклы булуын күрсәтә. Через суд доказали, что они правы, и, естественно, и получают удовлетворение. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирза Тахиров исемендәге лицейда батырлык символы хакында фикер алыштылар. Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы кысаларында укучылар, аларның ата-аналары һәм укытучылар ватанпәрвәрләр белән очрашты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы уңаеннан оештырылган бу очрашу илебез илеге һәм аның гражданнарының иминлеге бәясе турында тагы бер кат үсеп килүче буынга искә төшереп. Тыл хезмәтчәне Василий Корсаков Бөек Ватан сугышы елларында хезмәт батырлыклары һәм сугыштан соңгы чорда илебезне торгызу турындагы истәлекләр белән уртаклашты. Балачага сугыш чорына туры килгән Миңниса Набиуллина да үз хатирәләрен яңартты. Фашист Германиясе Советлар Союзына бәреп кергәндә аңа нибары 3 яшь. Сабый булса да, аңа тиз үсәргә, сугыштан соң да озак еллар ачлы-туклы яшәргә туры килә. Дәрестән соң бара идек башак җыярга. Башакны җыябыз, аны уып, тегермәнендә тарттырып, бытка
pişirələr idi, aş. Lakin nigedir bizni başak cidirmirlər. Ol cirde yata, şulay bite. Bizge jiyarga vermirlər. Atlılar bizni kuva. Eğer indi biz kaçıp ilgirmesek, bizning başaklarını alalar, üzübizge şıbırkı bilen orkalarımızga suvalar. Шақырылған қонаклар каршында Афганистан, Чечнядагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар да чыгыш ясады. Алар лицей укучылары, аларның әти-әниләре, укытучылар каршында үзләре үткән юлны сөйләде. Я рисую пряник, он такой хрустящий, как на Новый год. Балалар да җавапсыз калмады. Укытучылары белән тематик биюләр, җырлар башкарды, сугыш чоры балалары кичергәнне сәхнәләштереп күрсәтте. Она теперь будет сидеть на улочке и смотреть на нас с высоты. Таня, наша мама умерла. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Изге Рамазан айында шәһәребезнең Үзәк мәчетендә ифтар мәҗлесләре дәвам итә. Чираттагы авыз ачуга мөмкинлекләре шикле булган әлмәтлеләр чакырылды. Сүз Инҗи Хәсән Шинага. Икенче ел рәттән Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәрия фонды белән берлектә мөмкинлекләре шикле булган әлмәтлеләр өчен ифтар мәҗлесе оештыра. Быел әлеге чарада 150 кеше катнашты. Әлмәт шәһәренең Үзәк мәчетенең икенче имамы Фәннур хәзрәт Кәримов кунакларга чакыруны кабул итеп килүләре өчен рәхмәтләрен җиткерде һәм Рамазан аеның ислам динендә әһәмиятенә тукталды. Бүгенге безнең очрашуыбыз да инде аларның күңелләрен күрү, алар белән очрашу, бергәләшеп изге Рамазан аенда дуа кылу, теләкләр теләү белән үрелеп барачак. Барча оештыручыларга, иганәчеләргә без үзебезнең рәхмәтләребезне белдерәбез. Шушы очрашуларыбыз дәвамлы булсын. Шу Рамазан аен Аллаһ теләбездән кабул итсен. Хәрия ифтар ашында кунаклар мул табыннар артында сыйланып бүләкләргә дә ия булдылар. Алар чын күңелдән чараны оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерделәр. Чөнки мондый очрашулар алар өчен бик зур бәйрәм. Бу ифтар ашлары безнең инвалидларга бик кирәк. Чөнки алар бер-берсе белән очрашалар, сөйләшәләр. Бүтән вакытта алар өйдә утыралар бит. Шушы матур бина, мәчет бинасына килеп алар намаз укыйлар. Рамазан аенда Әлмәт шәһәренең Үзәк мәчетендә хәйрия ифтарлары дәвам итәчәк. Инҗи Хәсән Шина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең татар мәдәнияте үзәгендә Егет Солтаны традицион бәйгесенең финалы булып узды. Ул шәһәр һәм район мәктәпләренең өлкән сыйныф укучылары, егетләре арасында узды. 4 егетнең җиңүе өчен көрәшне безнең төшерү төркемендә күзәтеп кайтты. Тулырак алдагы материалда. 4 егет, 4 визитка. Егет Солтаны бәйгесенең финалында катнашучылар үзләре, әти-әниләре укулары турында сөйлиләр. Шулай итеп жюри һәм тамашачылар белән танышалар. Ярышларда катнашучыларның барысы да бердәмлек һәм ватанпәрвәрлек рухын күрсәтә. Бу чараның төп темасы. Бүген безнең Егет Солтаны бәйгесе. Ул инде ел сайын, ничә ел инде бара хәзер хәтерләмим дә, хәтердә түгел, 10 ел бар инде точно. Бу безнең бик шундый кызык бәйге, яшьләр өчен үткәрелә. Быел безнең 4 егет финалга чыкты. Беренчесе Акбаш урта мәктәбенең, икенчесе 2нче лицейныкы, 5нче мәктәптән һәм 7нче гимназиядан. Балалар музыка, бию һәм шигърият өлкәсендә үзләренең сәләтләрен ачалар. Иптәшләре, дуслары ярдәм итеп торса да, дулкынлануларын яшермиләр. Я участвовал в таких мероприятиях. Мин мондый ярышларда катнашканым бар. Шулай да бераз дулкынланам. Горурлык хисе дә бар. Биредә иң-иңнәр ярыша бит. Мин бүген конкурска катнашам. Бүген мин гитарда уйныйм. Мин Гөмөртә Фирдус Симайның җырын әзерләдем. Укучылар әлеге бәйгегә татар теле һәм әдәбияты укытучылары белән әзерләнгән. Конкурсантларның татарча сөйләшә белүе мөһим дип сөйли педагоглар. Әйтәсем килә, ата-аналар исеменнән, укытучылар исеменнән, оештыручыларга зур рәхмәт. Чөнки бу яшьләрне патриотик тәрбияләү бик мөһим. Безнең Бөгелмәдә һәм Бөгелмә районында бу өлкәдә бик яхшы эш алып барыла. Мондый очрашулар балаларга беренчедән әдәплелек, дуслык, татулык һәм гаиләдә булган мөнәсәбәтләрне дә күрсәтергә бирә. Бу бик мөһим чара.
Жюри конкурста катнашучыларның югары дәрәҗәдә чыгыш ясауларын һәм иҗади осталыкларын билгеләп үтте. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр һәм грамоталар тапшырылды. Егет Солтаны исеменә 2нче лицей укучысы Рамил Зиннатуллин лаек булды. Айсыл Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Егетлер орасында бәйге Ознакойда да үтте. Татар егеті 2026-да талантлы уңган булган кыю 5 егет үзләренең осталыкларын күрсәтте. Россия Федерациясе президенты указы белән игълан ителгән халыклар бердәмлеге елы кысаларында оештырылган чараның максаты туган телне, милли гырыф-гадәтләрне саклау, яшь буында хезмәткә, туган җиргә мәхәббәт хисләре тәрбияләү. Менә алар, зирәкләр, сәләтлеләр, оста һәм кыюлар. Нурислам Вахитов шәһәрнең 2нче мәктәбе укучысы, Аяз Сәетов Мәлбәгыш авылыннан килгән, Александр Безгоркин Ознакай политехник техникумы студенты, Самат Шәрифуллин шәһәрнең 7нче мәктәбендә белем ала, Данил Гыйлманов 1нче мәктәптән. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр алар. Җырлыйм, бием, уйныйм баянда. Кул эшләре ясыйм агачтан. Быйым аларны, татар орнаментларын белән. Мин Ознакай балалар сәнгать мәктәбенә йөрим. Анда җырларга һәм баянда уйныйм. Театр классына йөрим. Минем бабайларым кул остазлары булган иде. Кечкенә генә сандыклар ясыйм. Шулай ук мин биргәне белән шөгыльләнәм. Әти бабаем белән ясыйм. Чараның дәрәҗәле кунагы Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов егетләрнең һәр кайсына уңышлар теләде. Үзебезнең миллилекне саклау, үзебезнең телебезне саклау, киләчәгебезне булдыру, шушындый юнәлештә эшләп барасыз. Сәхнә түреннән егетләр үзләренә бирелгән сынауларны кыю үтте. Алар үзләренең татар егетенә хас булган күркәм сыйфатларын күрсәтте. Бәйге үзе 4 этаптан уза. Беренчесендә егетләр үзләре белән таныштырды, икенчесендә сәләтләрен күрсәтте. Хәзерге минутларда 3нче этап бара, ул интеллектуаль өлеш. Алга таба егетләр кул эшләрен тәкъдим итәчәк. Бәйгенең нәтиҗәләре буенча татар егете 2026 муниципаль бәйгенең җиңүчесе дип Самат Шәрифуллин игълан ителде. Һәр катнашучы аерым номинацияләрдә бүләкләнде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакойда Ворошилов укчысы ярышлары узды. Мондый бәйгене үткәрү районда инде традициягә әверелгән. Аны районның ветераннар советы махсус өлкән яшьтәге кешеләр өчен оештыра. Чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Чара шәһәрнең политехника техникумы базасында узды. Бинаның диварлары, Бөек Ватан сугышының данлы сәхифәләре турында сөйләүче стена газеталары, стендлар белән бизәлгән булуы тантаналылык өстәде һәм вакыйганың мөһимлеген ассызыклады. Нигездә катнашалар безнең ветераннарыбыз, пенсионерларыбыз. Бу инде балаларга патриотик тәрбия бирү юнәлешендә ветераннарыбызны бер-бер сөйлән очраштыру, аралаштыру, бәйрәм белән котлау максатыннан чыгып эшләнә. Бик көтеп алалар аны ветераннарыбыз. Һәр кайсы инде шалтыратып сорап, быел буламы быел дип. Район җитәкчелеге сәламләве тантаналы ачылыштан соң барысы да төгәллектә ярышырга урын алды. Бирегә Актүбәдән, авыллардан килүчеләр дә бар. Ир-егетләрнең тәҗрибәләре булуга карамастан, хатын-кызлар да сер бирмәде. Винтовка тотып, мишеннең үзәгенә тидерергә тырыштылар. Мондай ярышлар районда инде 20 елга якын үткәрелә. Бүгенгесендә 60 өлкән яшьтәге кеше катнаша. Араларында беренче тапкыр килүчеләрдә ел сайын актив катнашучылар да бар. Очрашуга ветераннар бер-берләренең хәл-әхвален белешергә, истәлекләрне яңартып алырга, бергәләп ял итәргә дип тә килгән. Риф Самаров яшьтән үк спорт белән шөгыльләнә, көрәш буенча уңышлары да бар, оныклары аның изеннән бара. Мин 16 мәртәбә генә катнашкан, результат буенча 2нче урын алдым. Бик кирәкле мондай бәйрәм кирәк, потому что без олы яшьтәге кешеләр теге аралашырга артык бер сәбәп дигәндәй, күптән күрмәгән авылдагы танышларны, хезмәттәшләребезне күрә бик шатбыз.
Ярыш нәтиҗәләре буенча ирләр арасында Радик Солтанов иң күп очко җыйды һәм җиңү яулады. Икенче урын Анатолий Спиридоновка бирелде. Өченче урында Атлас Ибрахимов булды. Хатын-кызлар арасында беренче урынны Миләүшә Рәшитова яулады. Икенче урында Марзия Бүләкова һәм лаеклы өченче урын Гөлнур Садыйковага бирелде. Җиңүчеләргә медальләр, дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган ялларда Әлмәттә айкидо һәм дзюдо буенча семинар узды. 2 көн дәвам иткән чарада төп чакырылган кунак һәм остаз булып Санкт-Петербург белгече Андрей Маренков булды. Әлмәттә семинар бер юлы 2 дисциплинаны берләштерде. Айкидо һөҗүмсез үз-үзеңне саклау сәнгате һәм дзюдо кыска таякка ия булуның борынгы техникасы. Әлеге спорт түрі буенча семинарда катнашучылар Яшел Үзәннән, Казан, Әлмәт һәм Санкт-Петербург шәһәрләреннән. Бу ир-атлар инде 20-30 ел әлеге спорт түрі белән шөгыльләнәләр. Шуңа да карамастан, мондый очрашулар безгә бик кирәк диләр алар. Очрашуны Дамир Гарешин оештыра. Аның максаты чара үткәрү генә түгел, Әлмәттә мондый сирәк дисциплиналарны үстерү өчен база булдыру. Дамир Гарешин үзе күп еллар дәвамында үз осталыгын үстереп кенә калмый, яшь буынга спорт нигезләрендә өйрәтә. Я ездил в Казань, в Санкт-Петербург на семинары. Мин Казанга, Санкт-Петербургка семинарларга күп йөрдем. Бу юлы үзебездә дә мондый чараны үткәрергә булдым. Без монда бергә спорт төрендә үсәбез. Дзюдо буенча дәресләр бара һәм хәзер минем артымда катнашучылар агач таяк белән шөгыльләнүләрен дәвам итәләр. Дзюдо. И вот одна из форм, которой сейчас ребята за моей спиной занимаются, это Касуми Синтарю. Семинарның төп кунагы Андрей Маренков, Санкт-Петербургтан килгән спорт мастеры. Аның килүе зур вакыйга. Югары дәрәҗәдәге остаз техниканы гына түгел, яңа осталык кырларында күрсәтә. Ребята молодцы, они стараются, очень приятно заниматься, каждый раз ты видишь. Егетләр бик тырыша, аларның шөгыльләнүләренә карап кына торасы килә. Аларның яңа баскычларга ирешүләрен күрү рәхәт миңа. Хәзер без менә алар белән персонал телдә сөйләшә алабыз. Бу очрашулар безгә тәҗрибә уртаклаша алу мөмкинлеге булып тора. То есть они уже играют музыку достаточно хорошо, мы следим, как это все развивается, делимся опытом. Спортчыларның кулындагы агач таякчыкның узынлыгы 120 сантиметрдан артык. Оста кулларда ул куркыныч коралга әйләнә. Ләкин мондый семинарларда аның төп максаты кешегә үзенең эчке дөньясы белән эшләргә булышу, ди оештыручылар. Күнегүләрне ирләр генә түгел, хатын-кызларда җиңел һәм техник яктан оста башкара. Знаете, я занималась изначально дзюдо, потом айкидо, потом вот... Мин соңгы 30 елымны дзюдо, айкидо белән шөгыльләнәм. Бу спорт түрі туктап торуны яратмый. Һәр вакыт яңа алымнарга өйрәнеп торырга кирәк. Минем теләк алга таба яңа үрләргә менү. Всегда можно найти, чем заняться дальше. Спортчыларның формасы аеруча игътибарны җәлеп итә. Бу спорт костюмы гына түгел, традицион япон киеме. Айкидо һәм дзюдода ирекле кием кию хәрәкәтләрне тыймый. Осталарга иң катлаулы күнегүләрне һәм тирән атлап һөҗүмнәрне башкарырга мөмкинлек бирә. Алсаф Мәҗанова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.